Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Башкортстанның халык артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, танылган композитор, шагыйрь, журналист, радио алып баручы Зифа Нагаева. Зифа ханым, исәнмесез? Саулармысыз? Зифа Нагаева исеме безнең күп санлы тамашачылар өчен, җыр сәнгатен яратучылар өчен, эстраданы яратучылар өчен бик яхшы таныш дип әйтер идем. Әлбәттә, инде сезнең исемегез ул иң беренче чиратта аның шаулатып, гөрләтеп яңгыраган урны ул Башкортстан. Башкортстан тамашачысы сезне иң беренче чиратта белә. Ә менә Татарстан җирлегенә, Татарстан тамашачысына сез үзегезне кайчан үтеп кердем дип әйтә аласыз? 96 елларда бик каты гына танылып китеп Шәрык радиосы ачылды. Анда фонд тупларга кирәк иде. Мине музыкаль мөхәррир итеп чакырдылар. Һәм инде бик җаваплы эшкә тәгаенләндем. Шунлыктан фонд җыя башларга туры килде. Татарстансыз ничек татар редакциясын булдырасың? Шулай итеп без башкорт редакциясе белән берлектә фонд туплый башладык. Мин бик каты биредәге эстрада әһелләре белән бәйләнешкә керә башладым. Шул ук вакытларда, шул ук заманнарда Хәния Фәрхинең бик популяр чагы, Фәнвәли Әхмәтовның ике республикада да бик популяр чаклары, иң беренче чиратлардан түгелепме, җырланыпмы, моңнарым Татарстан капкаларын алар башкаруындагы җырларым ачылды. Аннары инде күп санлы эстрада йолдызлары килеп торды, китеп торды Шәрык радиосын үз итеп. Без язмаларын алып кала тордык, аудио тасмалар, вакытлары бит инде бик билгеле вакытлар. Һәм менә шулай фонд туплана барган арада мин Татарстан белән дуслык мөнәсәбәтләрен булдыра алдым дип уйлыйм ул елларда, ләкин менә шул капкаларын ачып кирегә Хәния җырларымны үземнән алда китереп өлгәштерсә, беренче чиратта капкасын миңа Татарстанны син барып күреп җирлегендә танырга тиешсең, син татар телендә шулай үз булып яшисең Башкортстанда, башкорт илендә татар телеңне югалтмыйча тапшырулар алып барасың. Шуның белән параллель рәвештә музыкаль мөхәррирдә булып эшлисең. Татарстан сине танырга тиеш дип, Фәнвәли Әхмәтов җитәкләп, алып кирип, Тукай районнары буйлап алып китеп, менә шулай итеп башланды. Мин Татарстанлы булып киттем. Сезнең менә татар тамашачысына чыгуыгызда Хәния Фәрхинең роле зур булды дип әйтәләр. Ягъни Хәния Фәрхи сезнең җырларыгызны иң беренче чиратта Татарстанга алып килеп танытып, сезнең исемегезне танытты. Сезнең дуслык ул ничек башланды? Уфага күчкән вакытларым, Хәниянең Шаллыда иҗат иткән вакытлары, Мәскәүләрдән кайтып, аның инде репертуарны бик каты туплый гына башлаган чаклары. Хәния барган, мин Шәрык радиосында эшләп торган чаклар безнең инде ул вакытта урамнарда, урам чатларында бит инде киоскларда гына сатыла торган иде, аудио кассеталар белә торгансыз. Мин җырлыйм икән, минем беренче аудио язмам чыккан. Базарда, безнең Үзәк базарда, урамдагы киоскада сатылган җирдә Габдулхай белән Хәния барып сораганнар. Бу кем җырлый? Бу нинди җыр? Беребез өчен беребез кирәкләр, капка төбендә яшел үләннәр яңгырап тора икән. Хәния йөргән инде базар буйлап һәм килеп сорап, бездә менә шундый кеше бар. Ул Зифа Нагаева, безнең билгеле инде алып баручыбыз татар телендә тапшыруларыбызны Шәрык радиосында, дип инде бик каты эзләп килеп, адресларын белешеп, өйгә килеп, шакып, кирип, үзе эзләп табып, танышып, шушы аудио язманы үзе сатып алып, Үзәк базарда миңа күрсәтеп, менә бу ягында 6, бу ягында 6 җыр, сайлаганым 6 җыр, әлегә шуларны алып китәм. Шулай башланды дуслык. Беренче чыккан аудио тасмаларымнан ук Хәния бик күп санлы җырларымны туплап, 7 ел рәттән без проектлар чыгардык һәм концертларда минем бик күп җырларымны җырлады. Сезне ул чырларда да Хәния Фәрхинең композиторы дип йөртүчеләр булды. Сез менә мондый бәяне дип әйтим инде, мондый исемне үзегез ничек кабул иттегез аны? Һәм Хәния Фәрхи тарафыннан менә бу бәяләмә ничек кабул ителде? Без бер-беребезгә шул кадәр ияләшеп киттек бугай. Акрын-акрын килдек. Безгә капыл килмәде бит халык әйткәнен. Халыкка бит күрсәтергә кирәк иде үзебезнең мөнәсәбәтне. Мин барам Шаллы юлында, аңа барган юлда мин шалтырата барам, кунакка барам. Ул минем белән сөйләгән арада җыр туа. Мин җырлый барам. Мәсәлән, бәхеткә түзеп кара җыры шулай туды. Ул тормышка чыкты Габдулхайга, бәхетле булырга теләде, бәхете килде, бәхетен тапты. Сагышларга түздем, кайгыларга. Менә монсы зур бәхетем килде. Менә хәзер инде бәхеткә түзеп кара дидем. Шуннан мин халкыбызның бик матур әйтемен искә төшердем.
сагышларга кемдә түзә? Бәхеткә түзеп кара. Без аны җыр ясадык. Безнең бик күп җырларыбыз халыкның үз арасында йөреп кенә хәния белән әйдә, алар өчен шуны эшләп карыйк, моны эшләп карыйк, менә шулай. Безнең дуслыкта без дуслар булып җитәкләшеп тау башларына, елга буйларында, ниндидер мәҗлесләрдә йөрмәдек, ял көннәрендә без һәр вакыт җыр өстендәге дуслыкны тоеп яшәдек. Һәм азакы минутларга. Соңгы елларда әлбәттә минем бик күп җырларымны башкаларда җырлый башлагач, башка бик танылган, билгеле җырчылар, хәтта узыбрак китеп Хәния Фәрхидән дә күбрәк итеп җырлап ташлаучылар күбәйде. Инде мин сан исәбен алмыйм, ләкин күпкә күтәрелде җырларымның билгесе дип әйтергә кирәк. Бу вакытта инде мин Хәниянеке генә түгел икәнен билгеле булган вакытта ул үзе дә әйтте. Әлбәттә, мин әйтә алмыйм инде сиңа. Син минем өчен генә язырга тиешсең дип. Һәм мин дә әйтә алмыйм Хәния кадәр Хәниягә, син минем генә җырларны җырларга тиешсең дип. Безнең менә шу инде әйтеп үткәнемчә, ул минем җыр тормышымда, җыр язмышымда бик төп рольләрнең берсе. Урыннары җмакта булсын били. Амин, шулай булсын. Казанга бит курыкмыйча барырга кирәк. Анда имтихан тотуы авыр. Уфада безне беләләр. Нигәдер Казан минем өчен шит җир. Менә бер интервьюыбыздан бу үзек. Ни өчен беренче чиратта сезгә һәр вакытта ул Казанда имтихан биргән кебек була сезнең иҗатыгыз. Һәм ни өчен менә шундый бик шит җир дигәндә ни мәгънә салына? Сез инде аны бит яратмау мәгънәсе түгелдер. Сез беләсез, мен инде җаваплылык башкорт илендә яшәп, татар булып, бөтен милләтләр белән дус булып, башкортлар белән үскәннән алып дуслар булып, татар булып яшәп, кайдадыр бер-ике генә чактан бирле Тукайлы итеп өйрәтеп киләләр. Һәм Сәйдәш моңнарын сеңдереп киләләр. Һәм ул ил бик еракта кебек тоела. Ул әллә кайларда, менә бәлки чакта хәтерлисеңдер, Данил чыккач, уйлый торган идек, әнә теге күк тоташкан җиргә барып өлгәшсәң, әнә шунда аягыңны сәлендереп утырасың. Шул була җиршиге. Мин ана шул күкләр, җирләр белән тоташкан илләр кадәрле ерак кебек тоела иде ул Тукайлы ил. Ниндер бер әкияти мөгъҗизәләр. Их, уйлый торган идем, яшьлектә укырга кирип булмады, барып укып булмады. Урамнарына басып, шул Казанның күкләренә карап багып, һаваларын сулап кайтыр идем. Шушы мәркәз дип аталган үзебез өчен рухыма кешеләр алып кайтып, бүгенге көнгә кадәр шул уйларымны килгән көйгә мин бер кемсез генә, хәтта иптәшем миңа кымаша аламыйм. Мин Казанның Бауман тирәләрендә чыгып җыяу, язлардамы, кышлардамы мин йөрим үзем генә сулап һавасын. Мин шул вакытта тоташа күңелем Муса Җәлилле еллары, Казанның Тукайлы, Тукайның әкиятләреннән башлап шигъри юллары укыганда 8 класста бөтен татар теленең язучылары, минем сыйныф укытучым Шафига апа Исмагыйлова, әдәбият, татар теле әдәбияты укытучысы, шушы аларның фото сурәтләре минем күңелемә сеңгән, шулар белән очрашып, күз алдына китергез, мин Казан урамында мин аның һавасын сулап торганга да бәхетле була торган идем. Ник мин куркмыйм сәхнәләргә басып, Казан тамашасын җыеп, алар алдында имтихан тотарга әлбәттә курка идем. Аннары инде алар үзләре мине шул кадәрле мине әзерләде килергә. Мине шул кадәрле ерактан менә кулачлап җырларым белән көттеләр. Мин килдем дә теге инеш диңгезгә барып төшкән кебек, кирип, югалып Эредем, Казаным, синең алда, Татарстан, синең алда. Менә шул кадәрле бәхетлемен. Әлеге минутта рәхмәт шундый сорауга, шушы хисләрем мизгел күңелемнән бер-ике үтеп тә китте дип әйтәсем килә. Хис дигәннән, менә сез бит инде сәхнә кешесе, бик еш кына иҗат кешеләре үзара сөйләшкәндә, гастрольләр турында сөйләшкәндә, менә фәлән төбәктә булып кайттык, анда менә шулай кабул иттеләр. Менә бу төбәктә булып кайттык, анда булай кабул иттеләр. Монда мондый тамашачы, ягъни тамашачы аерыла. Төбәгенә карап та, хәтта күрше авыллардагы тамашачылар да бер-берсеннән аерылып тора. Менә шул нисбәттән караганда, сезнең өчен менә сез ияләнгән Уфа тамашачысы һәм монда Казан тамашачысы дип әйтик, шартлы рәвештә, алар арасында аерма зурмы һәм булса алар нәрсә чагыла? Сизеләме? Булды бер вакыт Зифа Валиевнадан, музыка укытучысыннан, музыка мәктәбе директоры вазифасыннан Зифа Нагаевага үрелеп китеш. Һәм инде соңгы елларга кадәр шул юлдан китеш. Шул вакыт аралыгында, Шәрыкта эшләгән елларда шул кадәрле тамашачы сөюен радио аша тоеп яшәдем. Рәхмәт Башкортстанымның җитәкчелегенә,
телерадио компанияның ул вакыттагы шул кадәрле биргән мөмкинчелекләр, шул кадәрле шунда тудырылган сәгатьләр, мин татар баласына, мин татар вакыты белән татар телендә Уфаның вакытында чыгып халкыма сөйләдем. Һәм бердәй ике халык өчен хезмәт иттем. Хәтта урыс халкы да тыңлый торган иде. Шунда мине ниндидер концертлар башлагач, җырларымны барда белә. Китә тора, җырчылар җырлый тора. Мине белмиләр, мине күрмиләр. Мин концертлар белән чыгыш ясый башлагач, шундый хайран тамаша булды. Грим бүлмәсенәме, колхозларда концерт куйгандамы, үзен күрергә килдек, билет биргәч тә концерт башлангычы тезеләләр иде, әбиләр керә иде. Тотып кына карарга ишекне ачыгыз әле, кайтып китсәм дә була. Татар тот парамча шамы. Алар инде җир куенында менә шушы әйбер, аннан кыймаклар, үрдәкләр, йомыркалар, мин эфирдан чыгуга, мине күрер өчен миңа шундый күчтәнәчләр ташыдылар Башкортстанда. Менә шушы әйбер, җырларыңны күптән беләбез, әмма сине якыннан күрәсе килә иде дип беренче килештә. Икенче килеп имтихан тотканнарда миңа бик канатлар өстәде. Казан тамашачысы. Минем өчен һич аерылгысыз. Мин әйтмим, ай анда үзебездекеләр инде Башкортстанда. Мине таный, мын юк. Халык кайда да бер. Халык ихласлык көтә. Халык үзен тоясы килә синең иҗат аша. Син шуны бирә алсаң, син Америка татары башкорты янына бар. Син аларныкы. Син әгәр шуны тоя алмасаң, син әллә кайда менеп яз, иҗат ит, дулкының кире үзеңә кайтып, үзеңдә генә туплана калырга мөмкин. Менә шуңа күрә әлбәттә рәхмәтлемен. Мин Казан тамашачысына әле тыңлый торганнардыр. Һәр иҗат кешесенең сәхнәгә юл алган, юл ачкан ниндидер бер иҗат җимеше була, җыры була. Шулай бит инде. Без менә күп кенә җырчыларны күз алдына китерәбез дә, кара, менә бу җыр белән чыкты сәхнәгә. Габделфәт Сафин ак күлмәгем белән анда. Зөһрә Шәрифуллина нигә яна йөрәгем заманында тала йөрәгем җыр белән чыкты. Менә шулай алар истә калалар. Менә Зифа Нагаеваның сәхнәгә чыгарган һәм бүгенге көндә дә менә минем визит карточкам менә шундый җыр булды дип әйтерлек җыры сакланамы күңелендә? Аны Данил гына белми, бөтен халык белә ул әлбәттә, гомерләр зая узмасын. Инде ул көннәрендә әллә күпне котлауларга әйләнеп тора. Тәүдә Хәния Фәрхи башкарды, аннары Зәйнәп шул кадәрле матур иттереп бит парлап күрсәттеләр. Монда ялгыз җырдан тыш парлы итеп бирсәң бу җыр ничек театр тамашачысы кебек булды. Зәйнәп белән Зөфәр җырлап киттеләр. Шул кадәрле матур булды. Хәтта миңа Шарык радиосында 4 еллыгын үткәргәндә Муртаза Габайдуллович элекке президентыбыз килеп утырганда бик кул чабып утырмый бит инде президент кеше тыныч кына радионың бәйрәмендә утыра. Мин баян белән күз алдына китерегез. Әле булса шартлыйм президент каршына шундый аранжировкалар заманда баян белән генә чыгып җырлар дисәләр, мине менә юк бер шын өйдәгечә чыгып җырларга мине инде сүз бир диделәр. Чыгардылар, җырладым. 9нчы рәттә утыра әлеге казы Башкортстан Муртаза Габайдуллович. Минем баян да калтырый, телләре дә калтырый. Минем шак-шак тубыклар. Җырлап беттем. Хәзер буякка чәчкәләр тезелде, буякка минем радио тыңлаучылар. Минем тамашачылар, минем радио тыңлаучылар мине шулай тезелделәр дә. Хәзер безнең редактор Муртаза Габайдуллович бу кем ди? Сорый икән инде соңдан әйттеләр. Зилә Ахметовна әйтә икән, бу теге Муртаза Габайдуллович көненә 6 тапкыр әйләнеп килгән гомерләр зая узмасының хуҗасы. Мин шуннан күрәм, 9нчы рәттә Муртаза Габайдуллович куллар булай дип. Шуннан тагын да ныграк, аякныграк калтырый башлады. Менә шул җыр Хәния аша, Зәйнәп белән Зөфәр аша минем тәүге визит карточкам булып, тарихи вакыйга булып калды. Бүгенге көндә дә тамашачының яраткан җырларының берсе. Аллаһка шөкер. 16 ел менә район җирлегендә төпләнеп яшәгәннән соң сез бит инде Уфага күченәсез, шулай бит. Әйе. Менә Уфага күчеп китәргә нәрсә тәргеш бирде? Бу шулай да сезнең менә бу иҗади дулкын, иҗади менә шул рух сезне Уфага тарттымы? Нәрсә булды? Музыка педагогия училищесын тамамлаганнан соң мин мәктәптә музыка укытучысы булып эшләдем, укытучылар хоры белән эшләдем, балалар бакчасында да җитәкләдем. Аннары миңа җитмәде югары белем. Ләкин берсеннән берсе бәләки балалар бар. Иремнең бик җаваплы эше. Авыл хуҗалыгы идаралыгын
җитәкле иде, бик җаваплы эше, минем кайгы юк, минем җырлар кайгысы юк. Ләкин минем күңел театр, җыр, һәр вакыт ничек кенә булса да мин юл табып, кичләрен үз эшмәкәр сәнгать түгәрәгенә йөреп, театрларда һәр ел лауреат булып шулай булып килдем. Күңел таша, үземнең иҗат үсәлми. Шул елларда мин алдым кулыма 91 елны 5 ел укып читтән торып педагогия, Акмулла исемендәге педагогия институтында әле университет белем алып чыктым. Шунда мин кайда гына катнашмадым һәм ни генә тоймадым, мин Уфаны тойдым. Мин Уфаның ул 91 еллардагы талон, бер сабынны уртага бүлеп бирәләр. Мин эшкә киткәндә балалар икесе ике чиратта кала кефирга, сөткә. Бернинди без яхшы гына торган җирдән иптәшемнең тормышында шундый вакыйга булды. Аның эшендә хуҗалар алышынып, азрак кына әтисе бик зур гына җитәкче, 25 елдан артык совхоз җитәкләде. Ай, бик шәп кайнатаның килене булып яшәдем мин. Шул вакытта бик авыр аның эше белән мотлак минем үземнең җирдан аңа кыенлык туды. Кайнатам Уфага күчкән иде. Минем дә шундый тулышканча кайнатам әйтә, сезгә Уфага якынлашырга кирәк. Улымны да бик хәлен аңлыйм. Уфада югалмассыз. Килеп Уфага 91 елдан мәңге уйламаган җирдән без бер генә вариант булды күчәргә, бер генә күчәлмәйди идек. Әгәр дә ул да булмаса, Ихлас мәчете янында бер генә бәләки генә йортка без 3 бүлмәле тегендәге шәхси йортны алыштырып килдек. Ул да булса, аларга үзләренең шәхси сәбәпләре белән кайтырга иде. Мин иртәнге 4-тә торып мич ягам. Һәм сәгать 6-да әзерләнәм, балаларны мәктәпкә җыйды озатам, шуннан эшкә китәм, кайткач тагын мич ягам. Мин 1 ел ярым анда мич ягып тордым. Аннары инде менә төзәтмәләр керә башлады. Шуңа үчүләр шулайрак булды. Берникадәр балачакка кайтып килик әле. Гадәттә бит кыз балага бәләкәй вакытында кулына курчак тоттыралар уйнарга. Үсә төшкәченнән инде кулы эш белә башлагачанга, бәлки чигү машинасы, тигү машинасы бүләк итә торганнардыр. Менә сезгә әниегез 6 яшьтән кулыгызга гармон тоттырган. Менә бәлки ул сезнең киләчәктә сәхнә кешесе булачагыгызны бәлки күз алладым икән, мин анысын әйтәм, бәлки ул сезгә әйткәне булгандыр. Ни өчен менә 6 яшьтән сезгә гармон тоттырганын? Bütün тормыш сабакларым бүгенге көнгә кадәрлек әнинекеләр килә. Ялгыз үстерде, беренче укытучым булды. Мәктәпкә баргач әнигә апа дидем, өйгә кайткач әни дидем. Шул кадәрлек тәрбияләде, намус, вождан кирәк, шул кадәрле. Һәм күрәм, гел йырлап йөрисең, эш кушсам да җырлыйсың, идән юганда да җырлыйсың. Кайбер вакыт әллә нинди башка төрле көйләр, ишетелмәгән көйләр мыңгырдап йөрисең. Бу балада нәрсәдер бар бит. Минем башкорт җизнәм бик матур итеп гармонда уйнайды, әнинең сеңлесенең иптәше. Җизни килеп гармоннар уйнаганда кушылып җырлый микән күбәләкләрне. Булар икәү сөйләшкәннәр һәм җизнәм әйткән, сәләте бар бит апа. Әллә акчаның бит инде юкшага бер үзе. Төннә шәл бәйләп, төннә башта дәфтәр карый, төннә балалар мәктәптән кайткач. Аннары сәгать 3-кә кадәрлек куык кына кебек лампа 40 кына булгандыр инде, берәү генә эленеп торадыр, шәл бәйләй. Шул акчаларга миңа беренче энем белән икебезгә чайка хромка салып бирде. Әллә нинди хромкаларны күргәнем бар, андый тавыш бүтән юк. Ай, фәнгә дә әйтәм мин Фәнвәли Әхмәтовка. Шәй кыз дип хәзер юк шул. Энекәш, мин бик туздырып бетәлмәдем, миннән соң энекәш инде аны туздыргынчы уйнады. Шулай кирәк. Шулай да сезнең иҗатыгызның башлангыч юлында репертуарга күз салсак, ялгышмасам, сез балалар җырыннан башлагансыз. Әйе. Балалар өчен язу ул бит әле шактый катлаулырактадыр дип әйтер идем мин. Аның репертуары бүгенге көндә менә балалар өчен языламы җырлар? Бүген инде сез бит үзегез балалар үстергән, бүген инде оныклар тәрбиялисез, алар сезгә инде илһам чыганагы бирәме иҗатка? Бирү генә дисез инде, алар төрле илһамның чыганагын бирәләр, Данил. Үзегез беләсез. Балалар өчен җыр языла башлады. Нәрсәдер мин балалар өчен кирәк булганга. Мин алып киттем татар фольклоры белән эшләп. Мин Уфада да килгәч, мәктәптә музыка укытып, татар классларында музыка укытып, рус телендәге җырлар, песня Щорсилар вакыты бит инде ул. Ләкин мин татар классларына, татар мәктәпләренә эшкә урнаштым. Һәм шунда мин һәр бер мәктәптә кайда эшләсәм дә татар балалар фольклоры түгәрәк алып бардым. Хәзер җырлыйбыз. Закарияны, Кыммаяны да җырлыйбыз, фәләнне дә җырлыйбыз. Халык көйләре бар, миндә күп, китабы белән тулы. Җитми бит репертуар. Утырам да язам да җырлатам. Тамыр студиялар эшли. Башкорт студиялары бит инде барган вакытта да музыка җыры.
Оялам. Мен әйтәм, алдык эшләдек тә җырлыйбыз. Анда теге раулар ул хәтлек бит. Ояла идем. Минем җырым дип, теге үземне күрсәтәсе килгәнгә җырны язган. Мин кирәккә. Балаларны җырлатам, җырлыйсылар килә, җырлар юк. Кытлык балалар җырына. Шулай яза башладым. Аннан методик ниләр кулланмаларда чыгарырга туры килде. Минем белән музыка педагогия училищесын бик матур итеп беткән Рида Хусайнова дигән үземнең сабакташым. Шул җырларымны белән бик матур гына итеп методик кулланмаларда таратып, аудио тасмаларда районнарга, менә мөмкин кадәр үзебезнең генә тырышлык. Аннары басты бит, менә бу эстрадага җырлар басты. Бүген әйтсәләр, шул кадәр яратам балаларны һәм балаларга. Менә бүген утырып җырларга, бүген миңа кирәк балалар җырлый дисәләр, мин аны язалам хәзер. Чөнки Урал Рашитов сүзләре белән әйтәсем килә. Профессионаллык шунда килә, Зифа. Кашан син күңелемә бер җыр килгән, ишене уйнап куйдым дип түгел, кашан син утырып заказга язый башласың. Ул бик күп еллар элек. Ләкин мин аны монда сеңдереп куйганмын. Үзе дә бик яхшы композитор бит инде. Менә шулай итеп хәзер бу эстрада басты, кирәклеген тоймыйм. Чөнки фольклор, татар фольклор балалары мин эшләп киткәннән бирле мин күрмим Уфада бер кайда да. Бар ул татар оешмалары, җыелган ихлас мәчетләребез, матур итеп гөрләп торган ниндидер түгәрәкләр тырышалар, ниндидер берлекләр, берләшмәләр. Безнең менә Тыйынбы каналының филиалына бик матур итеп бирәләр кадрлар дип әйтәм, җыялар, районнарда бар. Шартлатып татар фольклоры белән эшләгән кеше юк. Беләсезме ничек җанарны? Татар баласына бит әти әни дип әйтә торган сүзне шакылдатып былай иттереп сөйләгәндә моңга салып әйтсәң, ул аны шул кадәрле тиз үзләштерә. Менә шул шәй бер юк. Тәрбия дигәннән сез язарга була. Без тамашачыны бүгенге көндә менә зәвыгы түбән дип сүгәргә яратабыз, шулай бит. Бит бөтен тәрбия эше ул бит менә мәктәп бусагасыннан, мәктәп эскәмиясеннән башлана. Әгәр дә без баланы шул яшьтән музыка юнәлешендә, фольклор юнәлешендә аны будан аерга өйрәтмибез икән, әйеме? Аларның бит инде зәвыгы шуның кадәр генә булып кала. Менә сез музыка укытучысы буларак та әйтегез әле. Бүгенге көндә яшь буынны, балаларны тәрбияләүдә без ни дәрәҗәдә алга киттек, әллә үзегез әйтмешли менә һаманда бер урындамы? Җитәме безнең музыка укытучылары сезнең кебек менә укыта торган, аларга аң белем бирә торган музыка юнәлешендә? Җитми. Без башта безнең үзебездә татар башкорт халкы да шул ук башкорт телендә хакында да шулай ук сөйләшәбез. Безгә бергә сөйләшәбез. Телне сакларга барыбызга да хас. Без башта фақат рус телендә бик сөйләшмичә, башкорт телендә, татар телендә сөйләшергә өйрәтик дип җан аттык. Без шул вакытта тоймый да, сизми дә калдык, инглиз теленә кирип китеп, балалар безнең җырларны тыңлау түгел, урыска да бик күчеп өлгермәделәр, инглиз теленә күчеп киттеләр. Монда тәрбияләүгә шул кадәр соңга калдык. Шул кадәрлек соңга калынды. Хәзер менә күтәрелеп бәрелик без, авыр. Күтәрелеп бәрелик. Хәзер менә шулай дип әйт дип, менә мин үземнең оныкларга, син аңлый, ләкин шуны әйтә. Минем яннан китә, урамга чыга, бөтенләй аның минемчә әйтми бит инде татар телендә. Кем белән уйный, аныңча сөйли. Һәм тыңлыйм бит, наушникта сөйләмнәр. Алар анда бит кызганычка каршы урыс җыры да юк дип дәрәҗәдә. Шуңа күрә һәм үзебездән менә бик матур тукталыш әйттегез, тамашачының зауыгы. Тамашачының бит зауыганың бер вакытта да кимемәде. Бу гәпләшә торган тема, мин бу темага мин шишинеп сугыша торган кеше бу темага. Чөнки бер вакытта без кая алып барабыз? Халкыбыз безне танып, тоеп, синең кирәклегеңне сизеп, иҗатыңны тоеп, ул безнең белән. Безнең белән. Без аның кайгысы, хәсрәте, сагышы белән яшәсәк, без әйтик, сикерә башлаган идек. Ну, әлбәттә, халык та сикерә башлады. Клуб көйләрен сәхнәгә күчердек. Дискотеканы без башта клубларда гына, төнге клублар, сәхнәгә күчердек. Сәхнә түбәнәя барды, сикереп бии башлагач. Түбәнәя төште, халык түбәнрәк утырмый, хәзер бер уровеньда дип әйтсәм, дөрес булыр, урыс телендәге сүз белән, ләкин сәхнә биегрәк калган булса яхшырак булыр иде. Сәхнәне саклап каланмадык. Хәзер халыкка үпкәлибез зауыгы. Халык тыңлый, рәхмәт халыкка, зауыгын тәрбияләүче биегрәк булырга тиеш, түгелме, Дани? Дөрес әйтәсез. Сез инде әйтеп киттегез, мен озак еллар радиода эшләдем дип. Юлдаш радиосында да бит сез хезмәт иткән кешеләрнең берсе. Һәм дөрес булса, үз чорында ул вакыттагы Башкортстанның президенты Муртаза Рәхимов бу радиога алып баручыларны үзе раслаган.
Менә бу сүзләрдә ни дәрәҗәдә хаклык бар һәм сезнең әлеге радиода эшли башлауга республиканың иң югары җитәкчелегенең тәэсире булдымы, юкмы? Бик каты. Ул заманда эшләп, ул вакытта ачылган татар класслары, татар балалар бакчаларын мин бер вакытта онытмыйм. Юнәлеш дөрес бирелгән иде. Бик матур күренеш булды ул. И дулкынландыра иде. Уфа урамнарында шулай татар классларына барасың, татар балалары, башкорт балалары үзләренчә сөйләшә, татар балалары да килешәсез, булды бит бер аралык. Шул вакытта мине Шәрык радиосыннан махсус список белән 9 кешене күчерделәр. 8-е имтихан, ниндидер имтиханнар биреп түгел, радиода, Юлдаш радиосында, радио 2 булып ачылганда, ничектер үпкәләтәсем килми, алар бәлки мине тыңлар. Кайсысыдыр нинди сәбәпләрен беләндер. Мин генә калдым. Калып бераз эшләп караганнар. Мин мактанып утырмыйм. Ай, мин генә шәп. Аларда һәркем үзенчә эшләгәннәрдер. Ничектер язмыш табылгандыр. Менә шул аларда бит шул Муртаза Габайдуллович белән билгеләнгән шушы списокта барлар иде югыйсә. Ләкин бик ул хезмәттәшләремне ихтирам итәм, әле дә яратам, аралашабыз. Мин ничектер мин калдым. Мин калдым да мин хаклы ялгача калдым. Мин калдым гына түгел, мин шул кадәр эшләдем кул астында. Давлетбаев Рамис Резяпович әлеге көндә ул Сәлам телеканалын җитәкли, мине өр-яңадан син халык өчен әле кирәк дип өр-яңа тапшыруларга әле мине чыгарып кына утыртты. Әле яңа баштан яңадан канатлар өсти миңа. Бу безнең җитәкчебез элекке закалка белән аңа кешене дистанционны ярактан күрергә түгел, күзе белән сөйләшеп, күңелен аңлап, телең матур, әйт халыкның әйтә сүзеңне дип әйткән җитәкче. Мин башка бүтән үземнең гомеремдә мондый җитәкчеләр күрмәдем. Бүген шатланып, әйтү белән йөгереп килдем. Әйтергә кирәк җаваплы, ләкин инде эшлим. Шул кадәрле зур дилбегә. Үз телемә гомерем буе хезмәт итүем белән дә бәхетле. Менә бу сезнең сүзләрегез. Үз телемә хезмәт итү дигәндә без күбрәк менә әдәбият, сәнгать әһелләрен күз алдына китерәбез. Шулай бит инде. Чөнки алар иң беренче чиратта менә тамашачы алдында, халык алдында күбрәк алар чыгыш ясый, аларның фикеренә кулак салалар. Менә бу нисбәттән үз телемә хезмәт иттем һәм әле бу хезмәт итү дәвам итә дип әйтә аласызмы? Шул кадәрле рәхәт сөйләшү, Данил Шамилович. Шундый кирәкле сораулар күңелемә май, чөнки дә менә бу җанны үзеп тора торган сорау. Миңа бер татар абзые, зур гына шәхес, заманында булай дип әйтте. Мине карап, мин җырлыйм. Мин җырлар язам да таратам, Татарстанга китәләр. Эй, нинди хәрәкәт татар теле, туган тел өчен, әдәбият өчен бу лириклар белән. Бу лириклардан нәрсә аласың? Бездән. Анда мин генә түгел идем. Алар белән әллә кая алып китеп булмый безнең татар теле, сәнгатен дә, иҗатын, әдәбиятын күтәреп, телебезне үстереп. Мин шунда шул кадәр кимсенеп кайттым. Бер сүз әйтмичә генә. Шул кадәр кимсенеп кайттым. Мин аңа кадәр дә ул сүзне ишеткәнче дә үземне аңлый идем. Минем хезмәтем башланган чакны. Мин бүгенге көнгә кадәрлек үземнең халкыма гына түгел, күп милләтле Башкортстанның халкы бөтен кирәклегемне тою мине татар итеп яшәтә. Аларга кирәклегемне тою, минем телемнең, менә мин әле сөйләп утырам, аларга минем тәмле икәнемне тою мине яшәтә. Шуңа күрә мин күпме минем көчем, дәртем, илһамым бар икән, мин барган сайын, һаман сайын, мин аны бизмәннәргә салып үлчәмим, мин күпме күләмдә күтәрдем, үстердем икән. Миндә бизмәннәр юк, ләкин мин беләм, мин вафатыма кадәрлек туган телемә, сөйгән илемә, Башкортстаным халкына, Татарстанда мине таныган халыкларга хезмәтем кирәк икән, димәк, эшем юкка түгел. Юкка түгел. Җырдагыча сез әйттегез, менә балаларым татар сыйныфларына укырга киттеләр дип 90-нчы елларны искә алганда, шулай бит. Бүген менә оныклар тәрбиялисез, оныкларыгыз инде мәктәп яшендә бардыр, анысын әйтә алмыйм. Менә шушы традиция дип әйтик. Сезнең балаларыгыз татар сыйныфына киткән кебек, оныкларыгыз татар сыйныфына барырга мөмкинлек бармы бүген, юкмы? Гомумән бүген ана телен бит инде ул мәктәпләрдә укыту ихтиярыга калдырылды. Шулай бит. Ягъни ата-аналар сайлап бирә балага ана телен. Татар ата-аналары үзләренә татар телен сайлыйлар микән? Бу мәсьәлә безнең
өчен генә түгел, бик күп татар гаиләләре өчен шул кадәрле катлаулы. Хәтта башкорт гаиләләре өчен дә мин куркмыйм әйтергә, биредә утырып. Чөнки гамәлдә бит башка язмыш, заман, бүгенге заман белән яши безнең балалар. Мин басканым күп булды билемә таянып. Сез татар балалары, сез татарча сөйләшергә тиешсез. Сезнең балалар да татарча. Алай дип әйткәннән генә кеше татар була алмый. Кешенең йөрәгендә татарлык булырга тиеш. Кеше бит мәчеткә барып хәзрәт була алмый, стабикә була алмый. Яки мәчеткә барып хәер салганнан гына син иманга керә алмыйсың. Синең күңелеңдә мәчет. Шулай ук безнең тел белән дә бәйле. Мин бу әйбердә, мин гомумән тел өчен, ил өчен палаткалар кырып, теге аштырып ятыйм, илем өчен мин андый көрәшче түгел. Мин матурлык аша, җырым аша, кешенең күңелләренә матурлык өстәп, яхшылык аша көрәшче. Шуңа күрә мин бу тәңгәлдә авыррак мәсьәләләр белән бәрелештем, балалар белән төрлечә. Хәзер мин азрак кына җибәрдем дилбегәне, һәм мин бик алай итеп хатый куймыйм, ләкин мин шул кадәрле алар минем ике оныгым зурысы инде үсте әзрәк кенә, булар гел якын. Соңгы вакытларда мин җыр яза барсам татар телендә, аяк очында йөриләр. Реклама язганда да игътибар, мин бу игътибар рекламаны башлыйбыз бит фәлән каналда. Шуны сөйләп йөриләр, и буйлап. Миңа шушы да дәрт бирә. Шушы телдә шулай яңгыраган. Данил мактанып әйтә алмыйм. Менә мин бөтен дөньяда әре яшәп торган, гамәлдә яшәгән җирлектән балаларны моналай алып кына мин аларны аерым татарлар ясый алмыйм. Тырышам үземчә. Гаиләдә. Гаилә даирәсендә. Шәхси үрнәк белән. Әйе. Әгәр дә сезнең менә тормыш итү графигын, көндәлек тормышыгызның эшчәнлеген карасак, кыскача гына әйтеп әйткәндә, иҗат, радио, гастрольләр, тамада, әйеме. Менә бу график әле сакланамы һаман да, менә шундый тыгыз график? Сакланмый карасын, бетте, мин юк. Зифа Нагаева юк. Менә бер ярты сәгать берәрсе шалтыратмый торса, әнине карагыз әле диләр балалар, үрле-кырлы йөри башлыйм. Иптәшем әйтә, телефоның кайда ята икән, шуны эзлисеңме? Аха, моңа шалтыратмый башладылар. Әллә мин беркемгә дә кирәкмим микән? Бигрәк тә менә бу 2 ел, 2 җәй үтте пандемия чорында. Әле дә шулаймын. Туктатырга тырышмыйм, шул кадәрлек һәрберсен яратып эшлим. Һәрберсен, кайберләре әйткәне бар, менә тамада сиңа ник кирәк инде. Вакытында Данил яшерен батырын түгел, тишек колготкалар тамадалык аркасында ямалды. Бүген мактанып утыра алмыйм мин каланчадан. Шуңа күрә анда да бит шул халык даирә. Шул бәләки даирәдә кирәкме икән, шул зурайган даирәсе аның концерт дип атала. Аз гына инде эш юнәлеше. Һәрберсен шул кадәрлек яратып эшлим, яратып башкарам, һәрберсенең үзенең урыны бар. Берсе дә тукталмады. Менә сез инде үзегез бер кадәр әйттегез, тамадалык турында бик танылган иҗат кешеләрнең юбилей, концерт, концерт түгелем да, бу очракта юбилейлар, мәҗлесләр алып баруы, мин үзем күңелем белән кабул итәм дә, итмим дә кебек, ничектер менә икелерәк шундый, әйме. Шәхсән сез үзегез әйтеп китегез менә, күңелегез белән кабул итү. Ул ничек менә бу атмосферада эшләү иҗат кешесен ул шикләмиме? Тамадалык минем хәзер инде ул 30 елга ашу. Мин яшь кенә көенә ничектер үзебезнең дуслар арасында башлаган идем. Чакырлы буенча. Син алып барып кара әле, булай гына булмый бит инде үзебез генә җыелышып. Мин шул кадәрлек шул гаиләдәге шул бәйрәмгә кирип китәм. Әйтерсең дә мин анда гомер буена шул алар белән яшәгәнмен. Туганмынмы мин анда, күршеменме, дусмы, бөтенләй бүгенге көндә мине иптәшем алып барып алып кайтып 8 сәгать, 6 сәгать кирәк, ә мин 2 сәгатен артымы белән эшләп кайтам. Кайткач атна буена алардан аерыла алмыйм. Шуңа күрәдер дә шул барган җирдә фәлән числода бездә шундый бәйрәм килмәссез микән дигәнгә язып кайтасың да, ой Аллам, Аллага шөкер, кирәкмен дисең. Яратып эшлим, яратырга кирәк. Яратып эшләргә кирәк кешене. Иҗат итүгә күшигәле бер никадәр һәр җырчының үз автор һәм үз җыры булырга тиеш. Бу сезнең фикерегез. Әгәр дә безнең эстрадада йөзәрләгән җырчының барлыгын исәпкә алсак, аларга үз авторын, үз җырын булдыру ничегрәк булыр микән ул? Җиткереп булармы аны? Үз җырын булдыру Илһам ага Шакиров сүзе. 2000 елда фестивальгә килгәндә мин йотлыгып тыңлап Илһам аганың һәрбер сүзен сеңдереп кайтып киттем. Һәм иң мөһиме, ул кафедра артыннан чыгып әйтте.
һәрберегезнең зур сәхнәләрдә халык танырлык җырчы буласыгыз килсә, үз җырыгыз булырга, табылырга тиеш ул. Син җырчы булсаң. Автор төрле булырга мөмкин. Ничек? Бер үк авторны җырларын интерпретация төрлечә башкарып бизи җырчылар. Кайберсе башкарганда ул булайрак, кайберсе башкарганда, гәрчә без хәзер авторлык җәмгыятьләре белән икенче төрле эшлибез. Аның бизәлеше дә икенче. Шуңа менә заказ кирәк дибез. Заказга кешенең үзен ишегә. Мин язам, сүзләр дә үземнеке булгач, мин теләп язам. Берәр минем иң яратмаган соравым, көнгә кирсәң, бигрәк Татарстаннар кызык. Шалтыратып, Зифа апа, бер-ике яңа җырың юкмы? Яки анда Зөһрә апа җырлаган вакыт турындагы күп җыр кирәк иде. Булмый ул алай. Мин аның белән яшәп алырга тиеш. Ул аның халаты бүген ни сулый? Ул нинди һаваны сулый? Ничек тынала? Ул ни көтә? Аның нинди теманы бүген халыкка күңеле тулышкан итеп җиткерергә? Шул булганда килеп бәрелгәндә аның белән шундый контакт керә, ул синең җырчың булып китә. Мәсәлән, Ришат Тухватуллин белән шулай эшлибез. Бик кат эшлибез. Шәп җигет. Зөһрә Шәрифуллинаны әйтеп киттем, сөйләп торасы да түгел. Бая әйткәнемчә, капкаларның тәүдәгесен фән ачкан булса, әлегә һәр ачык капка минем Зөһрә Шәрифуллина белән. Һич куркмыйча килеп рәхмәтләремне дә әйтеп үтәм. Шул минутта ук Зөһрәгә генә, халыкка гына түгел, Татарстан җитәкчелегенә, Татарстан тамашачысына шундый әле ирләнеп утырам. Шул кадәр матур исемнәргә лаеклы булдым. Шул кадәрлек алкышлы булып Зифа Нагаева дәрәҗәсен алдым бу илдә, Татарстанда. Иҗат дигәннән, үзегез әйтмешли, һәр җыр ул сезнең өчен үзенең тулгагы була дип әйтәсез. Җыр шулай туа. Җыр минем көндезләрдә мәшәкать күп. Мин җырны көндезләрдә анаусы монаусы минеке дә сезнеке кебек график, мин йөрим. Ләкин минем оюткысы монда булырга тиеш. Кемдер биргән, мәсәлән, ул оютка салынган. Мәсәлән, Асаевага яздыра икән, Гөлназ Асаевага Лилия Бектемирова китә кызлар туган йорттан Казанга армиягә заткан кебек заттык. Җылый трубканың тегягында. Зифа апа, Гөлназ чыгып китә өйдән. Бу китүенең беренчесе бит. Бала шулай китәр инде, кыз бала бит. Китә кызлар туган йорттан. Шул җыр, ул елаган вакытта менә ручка алып, ул елый, мин ул елаган сүзләрне терким. Ләкин мин аларны рифмалап кишенә җыр булды. Яки шулай языла. Яки мин ул йортка белән төнгелеккә ятам. Мин 4-ләрдә, 5-ләрдә уянып, минем барышында һәр вакыт ручка, кагаз, минем балалар йоклыймы, йокламыймы, алар шуңа өйрәнгән. Минем иптәшем инде ул хәзер аңа рәхәтләнеп йоклый гына ул баянның гына. Яки ул язып беткәч җылый торган җирендә турып утыра. Шулай яшибез. Тулгак шулай. Бу уңайдан сынып фикерегез. Шуннан да күпчелек җырларым иртәнге 4-ләр тирәсендә күңелемә килә. Шул вакытта баян алып язып куймасам, аны искә төшерә алмыйм. Ягъни сез аны баянда уйнап магнитофон тасмасына язасызмы, әллә инде нотага күчерәсезме? Менә ул ягында ничек аның? Мин баштарак нотага күчереп яза идем. Мин бит күп иҗат итәм инде. Күп языла башлады бит инде. Шуңа күрә физик яктан көч җитмәй башлады нотларга салып утырырга. Әгәр дә инде мин эшкә йөреп, композиция бүлекләрендә эшләгән композиторлар, без бит инде башка төрле үзаллы композиторлар. Бәлки анда инде эшкә барып, менә бүген бу җырның язмышын нотларга салып кайтырга кирәк дип утырсам, минем эшем башкача, тагын радиосы, тапшырулары, ниләре баш тулы башка уйлар. Шуңа күрә шуннан бер заман аудио язмаларда бирү мөмкинчелеге булгач, бөтенләй аңлашылды, бик үк кирәге дә юк. Аннары соңдан инде бөтенләй шуңа гына күчеп киттек бугай. Мин генә түгел, композиторларда җайлырак язмаларда яздырам. Ноутбукка күчерәм, ни белән эшлим. Электрон вариантта җырчылар белән, баян белән яздырып куям. Язмасын бик әйбәт. Минем сыйфатлы гына яздыра торган бар. Шул Samsung белән, шуның белән яздырам да мин, шуның белән почта аша җибәреп, элемтәгә кереп, без шулай җыр өстендә аның башлангычы шулай эшли башлыйбыз җырчылар белән. Гадәттә тамашачы автор башкаручының җырын тыңлаганда, берникадәр вакыттан соң аның ничектер менә күңелендә, кулагында бу җырлар бер төрлерәк яңгырамый микән дигән сорау барлыкка килә. Мәсәлән, заманда Фирзат Муртазин, мәсәлән, автор башкаручы булып чыкканда, моның җырлары барсы да бер-берсенә охшаган бит дип әйтүчеләр булмады түгел. Сез үзегез дә андый хисләр туганы юкмы? Яисә башкаларның әйткән Зифа, менә сезнең бу киегез, бу җырыгыз монсына бераз тартым, моның сүзләре монсына тартым дигән сүзләрнең булганы юкмы? Һәм кабатланудан курыкмыйсызмы? Данил, әгәр дә бер генә кеше килеп әйткән булса да, бу хакта бик каты уйлана башлар идем. Шуңа күрә миңа ул кермәгән бу фикер. Ләкин минем зур бәхетем беләсезме нидә? Кабатлану ни өчен юк? Чөнки ки бит миндә башта тумый. Миндә бит сүз туа.
Шул сүз көйізлі, өзін қоя отыртып қоярға. Менә отырғышлар ізлей ул. Отырғышлар ноталар, рәт, отырғышлар рәт бар бит залларда. Ул фразалар дип атала, музыкаль. Үзенә урын излиләр сүзләр. Шулай итеп урын излей, көй җырга әйләнә. Шунда гына. Минем бәхетем сүзендә көйен. Шуңа күрә мин башкалар ничек мин күз алдына да китерә алмыйм. Мин иртән тордым да шул турында җыр яздым дип көй уйнап куюны. Чөнки минемчә җырның сүзе әти. Әти ул нигез, барыбер ул. Көйе әни. Әти беренче булырга тиеш. Безнең мусульман халкында бигрәк тә рольдә ул әтисез бәби дә тумый, җыр гына түгел. Әни көйе. Мин дә шулай. Утыргыч дигәннән, сез инде бүгенге көндә җәмәгать транспортында бик утырып йөрми торгансыздыр. Менә җәмәгать транспортында утырып йөргән чакларыгызда шактый гына көйләрегез туган. Моңа бу җәмәгать транспортындагы атмосфера тәэсир итәме, вакытның шул вакыты тәэсир иттеме, нәрсә бу? Икесен генә әзгенә әйтеп китәм, вакытыгызны шул кадәр жәллим, Хәния белән бик дус вакыт. Эй, Сипайловага эшкә йөрим, үзәктән шуннан теге озын гармошка кебек сары автобус. Эй, кеше күп, бер генә аякта барабыз, бер генә аякта кайтабыз. Көз килде. Мин әйтәм, көҗәй күрмәдем, көз килгән бит. Кеше арасыннан яфрак күрәсем килеп карыйм. Теге автобуста тәрәзәгә карарга бит вакыт юк. 3 смена музыка укытам. Балаларны укытырга кирәк, акча кирәк. Карыйм, күреп калдым бит, яфраклар кайсы төшә, көз килгән икән. Мин әйтәм, син бит күрми дә калдың көзне. Әйләнә дә килә җәйләр, әйләнә дә килә кышлар, дип әйтәм, син берсен дә күрми каласың. Әйләнә дә килә теге автобус, бара да бара, әйләнә дә килә җәйләр, әйләнә дә килә кышлар, китә кышлар, китә янда кала тыгыры дуслар, мәктәпкә барып килдем, кирдем, җиңги үземнең башлангыч сыйныфларның укучысы, бир баянны тизрәк, аның классында тора. Нишисең син ди, шулай туды. Айдар Галимовка Шигән кызы дигән клиплары бар, җыр яздым. Үзәк базар яныннан шулай ук транспортта үтеп барам. Бер шигән яшь кенә егет беләк. Элек бит шигәннәр үйрилеп йөриләр урамда, тутып алып кешене тиз генә бит инде карый язмышын нитә карыйлар. Электрик алганнар, сурып алганнар. Инде шуңа ишем üzülде. Яшь кенә бала студент, авыл баласы булса акчасын да алып калырлар әле, мин әйтәм, сизмәгәндә ник басты икән инде. Моңа инде мен әйтәм, инде язмыш юрилар инде. Моның язмышы, мин әйтәм, шигән кулына калган менә аның язмышын Алла бәхетле итсен. Үзәктән барып җиттем, тире үзәктә эшләгән чак, барып җиткәнче җыр язылды. Кайтып җиткәнче тыпырчынып тордым, эфирдан чыккач гармон алып уйнап булмый, өйгә кайтып яздырып куйдым. Кичкә Айдар Галимовка шылтыраттым. Айдар кил, Айдар студиясына чакырды. Ул өстәлнең бер ягында, икенче ягында җыр янып беткәч, өйгә кайтып киттем. Сез иҗатка эш итеп карыйсыз. Гадәттә эштә бит ул теләсәң теләмәсәң дә эшләргә туры килә. Теләсәң теләмәсәң дә ниндер вазифаны башкарырга яисә менә шул көндәлек күләмне эшләп бетергә кирәк. Иҗатта ничектер менә ул бит иреклерәк иҗат. Анда теләсәң теләмәсәң дә иҗат итеп була микән? Әллә сезнең үзегезнең менә шундый методны сез менә теләмәгән очракта да эш итеп карап иҗат итә ала торган кешеме? Шу кадәр арыйм шушы Зифа Нагаевадан кайбер вакыт. Ял итәсем килә. Аны ял итәрәсем килми, ял итә белмәй. Ләкин ул миңа менә шулай утыртып. Бер көн калдырып караганым бар кайбер вакыт. Менә әйтеп куелганнарымны бүген шулар эшләнергә тиешләр дип. Икенче көнне шуңа мин 100 тапкыр булмаса да бер 5 тапкыр утырып, менә ник? Шуңа күрә аңладыгыз инде. Менә иң зур таләп үзем. Иң зур тәнкыйть үзем беренче шуннан кешеләрне тыңлыйм. Әгәр ул тәңгәл булса, димәк, дөрес тәнкыйть итәләр дип үземә язып куям. Моннан 20 ел элек сез әйткәнсез, профессионаллар үз урынында, үз эшчән иҗат итүчеләр үз урыннарында калсын иде. Менә 2 дистә ел вакыт узды. Сезнең әйткән сүзләрегез тормышка аштымы, юкмы? Әйттеләр безне. Әйттеләр инде без җырлый башлаганда. Үзебезнең без әле башта Ризваннан да үтте. Без башта шушылай үзешмәкәр кебегрәк җырларыбызны язган вакытта үзебезне композитор дип уйладыкмы соң инде? Юк инде ул. Ниндидер көй җыр, шуннан кулдан килгәне сизгәч, тагын унисе килә, тагын язасы килә, шуннан Хәния кебекләр дә җырлый башлагач, ул яктан менә мин бик рәхмәтлемен менә Вахапов фестивале егетләренә. Мин шул кадәр Рифат Әхмәтшигә рәхмәтлемен. Ул шул кадәрлек ярата профессионалларны профессионал урынына куеп, мин тагын бер тапкыр кайтып, мин аның фикерләренә гашыйк булып, менә үземә алам мин фәһем. Ул безнең кебек иҗат ирекле иҗатчыларга сез
икенче сорт дип карамыйча, икенче төрле карый. Шуңа күрә ул безнең иҗатның, безнең кебек авторлар белән дә эшләп үстерә белә, профессионаллар белән ул икенче төрле эшләп. Шул ук Илһам Валиев татар җырында шул мин соң ул җырлаган диапазоннарда үземнең җырны мәңге язалуын бәлки язалсам да, ләкин шул ук сәхнәдә ул минем үземнең җырым белән дә халыкка Зифа Нагаева җырында чыгара. Менә аның өчен шул ук вакытта Җәвит белән Зөлфиягә бик зур рәхмәтлемен. Алар менә профессионаллар, бер вакытта да үз эшмәкәр ролендә мин алар белән ничә ел җырлыйм. Зәйнәпне шул рольгә куям. Яшьләре мине үпкәләтәсем килми шул урынга. Инде профессиональ җырчылар булып менә Ришат Тухфатуллиннар килә. Алар мине әле әйткәннәрем белән мин гомеремдә яшәп, мин үземне композитор алар иткәнгә, алар миңа ышаныч биргәнгә, мин үземне таный килгәнмен композитор. Алар җырлап, минем җимешләремне җиткергәч кенә килә бит миңа җилләре кире. Әле бүгенге көнне менә Ришат Тухфатуллин кебекләр. Менә алар миңа яңадан, мин инде яшьләргә кадәрле хәзер, яшьләрнең алымнары, икенче җырлап карыйм да ди, Зифа апа теге җырларны, бу җырларны йөри дә, Ришат тагын миңа шалтырата да, Зифа апа юк әле, булмады әле, әйдә әле тагын бер әйбер эшләп карыйк әле. Әле генә әнисенә шундый клипны ясадык. Андыйларым менә үпкәләтәсем килми. Яшьләр арасында байтак кыналар, менә иркәләр белән шул кадәрле әле соңгы җырын иркәнең бик кисәкләп җыям йөрәкне дип, бөтенесе хәзер язалар, нәрсә эшләтим. Мин иркәнең генә йөрәген кисәкләп җыярга иде. Язалар миңа йөрәкне кисәкләп җыйдыгыз инде икәү. Беләсезме ничек? Яхшы бит. Кеше йөрәкләрен кисәкләп җыярлык, җырлар язарлык булсаң, әйтмәсеннәр композитор дип. Бәлки Зифа Нагаева да димәсеннәр, бар шунда берәү яза, рәхәт тыңларга дисә, мин риза. Профессионаллар турында килгәндә, беләсезме, ихтирамым нинди зур. Мин заманында укып, профессионал юлдан китеп, шундый композитор бәлки мин булмас идем. Бәлки мин врач табиб булыр идем, әтияни теләге белән, туганнарым теләге белән. Бәлки мин башка кеше булыр идем. Ул юлдан китмәгән. Бәлки мин менә халык арасында гади булып, үз эшмәкәр түгәрәктә йөргәнгә күбрәк, профессионаллар арасында күбрәк булмаганга күрә, чөнки мин укырга кергәндә кайткан чакта Сарман буйларыннан 40 калганнар Бетховенны уйнап кирделәр. Бәлки мин булмас идем Зифа Нагаева. Мин анда бәлки алар арасында зур даирәдә югалып та калган булыр идем. Ә мин монда мин үземнең моң утравымда, үземнең моң илемне булдырганмын. Шуңа күрә профессионалларга улларымны күтәрәм алар алдында. Ям рәхмәтлемен. Сез фестиваль дип әйтеп киттегез, татар җырын искә алдыгыз. Иң истә калган гомерегездәге вакыйга дип сорагачыннан сез әйткәнсез, татар җыры 2000 фестивалендә лауреат булу дип атагансыз. Беләсезме? Менә моннан бит инде хәзер 20 елдан артык вакыт үткән. Бәлкем инде бу чор эчендә тормышыгызда бу вакыйгага караганда да истәлеклерәк бәлки даты барлыкка килгәндер вакыйга тормышта. Мин шул кадәрле хәзер бүлеп карыйм елларга. Гомеремне байтак кына тәҗрибәдә тупланды бит, һәм елларда китеп бара бит. Яшь түгелбез, минем бер җырымдагыча. Минем һәрбер вакыт аралыгында бәхетле мизгелләрем, йолдызлы сәгатьләрем булган. Мин аларны рәнҗетәсем килми. Шунда гына мин бәхетле. Мин әйтергә кирәк, чынында мин һәрбер мизгелдә бәхетле булганмын икән димен хәзер. Һәрберсен кире кайтып туеп кына киләсем килә. Кайтып яшәп, кешеләр кебек яшьлегемә кайтыр идем, мин шулай әйтер идем, кабат гашыйк булыр идем. Юк. Шул мизгелләр минең һәрберсе зур бәхетле бүгенге Зифага алып килгән. Тамчы-тамчы бәлки бәхетләрем бүгенге иң зур бәхетемне булдырган. Бүген мин үземне яратам. Бүген мин үземә кадерлемен. Бүген мин бигрәк тә зур бәхеткә ия кешемен. Башкортстаным дигән җырда сезгә әле яңарак кына әйтеп күрсәткән сүзләр дә туган Башкортстанымның бәхетле татар кызымын. Зур бәхетемне таптым дип тә язылган җирләр бар. Менә шуңа күрә бәхетне мин бүгенге каланчамнан мин бүген кайдадыр йолдызлы капыл булган бәхетләрдә кушылганнан да зур бәхеттә торам. Алайсам сез олы юлның тузаны җырындагыча кайтарып алыр идем узган гомерләремне дип бер кайчанда җырламыйсыз. Юк. Мин кайтарыр идем әниле чакны, балаларымның бәлки чагын. Мин кайтып, беренчедән кызык булмас иде мин сез бер үзем кайтсам. Яңа яшьлек белән мин сезне эзләр идем анда, үземнең сабакташларымны, яшьтәшләремне эзләр идем, булмаслар иде. Мин бер үзем кайтудан инде кызык булыр иде. Икенчедән
Авыр гына җирләрем күп булды тормышта, әти сүз истем. Кайтып яңалардан шуны кабатласам, кабатларга кирәк булса гына кайтасың дисәләр, ник җанны яңадан телгәләргә? Икенчегә телгәләнгәндә бәлки ул кадәрле композитор ясап булмас иде. Бәлки композитор димәсәм Зифа Нагаева ясап булмас иде. Шуңа бик канәгатьмен. Күпме бар гомер Аллаһ Тәгаләдән аятларымда сорыйм. Гомер бир дип сорыйм. Ә инде гомерне бирсәң, исәнлектә бир. Күпме булса да шөкер итәрмен барына дип. Амин, шулай булсын, Зифа ханым. İştelikli матур әңгәмәгез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Һәр вакытта Татарның яраткан сөекле кызы, Татарның яраткан сөекле җырчысы булып яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт. Сәгатьләрне кире бурып булмый, вакытларны булмый туктатып. Без үтәсе гомер, без үтәсе. Без үтәсе гомер, бер үтәсе. Калсы җирдә матур эзләребез, кеше күңелендә сүзләребез, килеп җырлап моңлы җырларны, каршы алып килер елларны, гомерне яшәп китик балкып, гомерне яшәп китик балкып. Рәхмәт.